الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله Allah Teala'nın mübarek bulan vakitlari Allah Teala'nın bizge bölek bularak berilgen, tapşırılgan ayları, Ramazan ayları da kelip җитте. Elhamdülillah. Bu vakit bizning için bik kaderli bulan vakitlardan birisi bulup sanala. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayı ümmetimnin ayı dep әйтә. Yani şuşu ayga hatlı bulgan aylar Rajab ayı, Allah Teala'nın ayı, Şaban ayı, benim ayım bolsa, Ramazan ayı ümmetimnin ayı dep әйтә. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Rajab aylarında, Şaban aylarında, mübarek bulgan kişilerde, mübarek bulgan günlerde, izgilikte, gamel gıybadette Allah subhanahu teala'ga dualar kılıp, zikir tasbihler aytib, uразалар tutib, үзебезне шушы mübarek булган вакытка әзерләдек. Әлхәмдүлилләh. Шушы вакытлар килеп җитте. Аллаһ Тәаләнең бер рәхмәте. Рамазан айы. Рамазан айы турында Аллаһ Субхану Тәалә Коръәни Кәрим аятларының берсендә безгә шундый сүзләр әйтә. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Шахру Рамазан аллази унзила фиһи аль-Qur'ан һудал лин-наси ва баййинати минал худа вал фуркан иля аяти ахир. Аллаһ Субхану Тәалә әйтә: Рамазан айы. Рамазан айы шундый айдар ки, шушы айда минем сүзем, минем кәләме шәрифем, Коръәни Кәрим ингән вакытлар дип әйтә. Коръәни Кәрим мөмин мөселманнарга туры юлны, хидаятны күрсәткән. Мөмин мөселманнарны минем ризалыгыма илткән Коръәни Кәрим дип әйтә. Аллаһ Субхану Тәалә. Ягъни Рамазан айы ул да булса, Аллаһ Субхану Тәаләнең сүзләре, кәләме шәрифе, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә иңә башлаган aylarının birisi дип әйтә Аллаһ Субхану Тәалә. Ягъни мүбәрәк булган, билгеләнеп куелган aylarның берсе. Шул ук вакытта Аллаһ Субхану Тәалә безгә бер әмерен дә җиткерә. Ва ман шаһида минкум фальясум. Ягъни кемдә кем шушы айга хәтле яшәп җитте икән, кемдә кем шушы айны каршылады икән, бу кеше Рамазан аенда ураза тотсын дип әйтә Аллаһ Субхану Тәалә. Ягъни ашаудан, эчүдән, ир-хатын мөнәсәбәтләреннән тыелсын дип әйтә Аллаһ Субхану Тәалә. Шушы вакытта без сәхәрдән башлап кичкә хәтле, кояш байганча хәтле үзебезне тыеп торабыз. Безнең өчен хәлал булган төшенчәләрдән дә тыелып торабыз. Үзебезнең нәфсебезне тәрбиялибез. Чөнки гыйбадат ул да булса нәфс тәрбиясенә бер ярдәмче булып тора. Аллаһ Субхану Тәалә безгә гыйбадәтләребезне, үзебезнең нәфсебезне тәрбияләп, Аллаһ Тәаләнең ризалыгына ирешергә омтылыр өчен бүләк иткән. Намаз, закат, ураза, хаҗ булар бөтенесе дә безгә бер ярдәмче булып тора. Ләкин Рамазан аенда без ай буенча уразада, ай буенча таравих намазларында, ай буенча сәхәрләрдә һәм ифтарларда тормыш алып барабыз. Таравих намазларында Аллаһ Субхану Тәаләгә җәмәгать белән дуа кылып, җәмәгать белән мөрәҗәгать итеп, җәмәгать белән намазларыбызны тергезеп, Аллаһ Тәаләгә мөрәҗәгать итәбез. Аллаһ Тәаләгә кылчылык күрсәтәбез. Зикр тәсбихләребезне әйтәбез, салаватларыбызны әйтәбез, бергәләшеп җәмәгать белән Раббыбызга мөрәҗәгать итәбез. Һәм җәмәгать белән мөрәҗәгать иткәндә үзенә карата бер җиңеллеген дә күрәбез. Әлхәмдүлилләh. Шул ук вакытта Рамазан аенда сәхәр вакытларында торабыз. Сәхәр вакытлары ул да булса, дуаларыбыз кабул була торган вакытлар. Сәхәр вакытлары Аллаһ Субхану Тәаләнең сөйгән, яраткан куллары торып, үзләренең изгелекләрен кыла торган вакытлар. Һәм шул ук вакытта шушы сәхәр вакытларында бер никадәр булса да ризык кабып, үзебезне киләчәк көндә Рамазан аеның уразаларын тотырга әзерли торган вакытларыбыз. Ифтарларда гаиләләребез белән җыелышып, бергәләшеп туклана торган, ризыклана торган вакытларыбыз. Һәм шул ук вакытта Рамазан аенда үзебезне төзәтә торган, үзебезнең гөнаһларыбыз, кимчелекләребез өчен тәүбә истигъфар кылганнан соң Аллаһ Субхану Тәаләнең безгә рәхмәте иңә торган вакытлар. Әлхәмдүлилләh. Шушы вакытларда тормыш алып барабыз. Бу безнең өчен бер мөмкинлек, мөмин мөселманнар өчен бер бүләк булып тора. Аллаһ Субхану Тәалә әйтә: "Минем сезгә биргән вакытларым, минем сезгә биргән шушы хисапларым бөтенесе дә сезнең файдагыз өчен" дип әйтә Аллаһ Субхану Тәалә. Көннәрнең алышынуы, айларның алышынуы сезнең өчен бер мөмкинлек, бер форсат. Һәм Рамазан айы ул да булса санаулы көннәр. Һәм Рамазан айы ул да булса санаулы көннәр. Ягъни ул көннәр
үтә дә китәчәк. Шуңа күрә дә аның белән кулланып калырга тырышыгыз. Уразаларыгызны тотыгыз, гамәл гыйбадәтләрегезне башкарыгыз, җәмәгать белән миңа мөрәҗәгать итегез. Зикр тәсбихләрегезне әйтегез, салаватлар әйтегез. Шуның белән миңа якынаегыз. Шуның белән минем ризалыгымны эзләгез. Шуның белән минем мәхәббәтемә, минем яратуыма якынаегыз дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Рамазан айы безнең өчен бер мөмкинлек, бер форсат. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы айларыбызны гамәл гыйбадәттә, изгелектә уздырырга насыйп итсен. Тоткан уразаларыбызны, кылган изге гамәлләребезне, дуаларыбызны, зикр тәсбихләребезне, салаватларыбызны кабул итсен. Киләчәк кадер кичәләрен гамәл гыйбадәттә уздырып та Раббыбызның рәхмәтенә, Раббыбызның ризалыгына ирешергә насыйп итсен һәммәбезгә дә. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.